Esenmisiz, efirde yoğunluklar çıkarılışı stüdyoda Liliya Gatsina olğataba qoybir temalar turunda qısqaşa. Үйде de öz kiyimlerin soğumular Usaytba Bakşaşılıq şirketi xalqı utsız qolu qurqыныşı aslında bunun sebebi neydi? Olu yolga bilet yeşiş yollarga pasportlar topşırу tantanası uzdı. Үйде de öz kiyimlerin soğumular birinci kişi solqınlar bilen Usaytba Bakşaşılıq şirketi xalqı utsız qolu qurqыныşı aslında. Eğer de ul bulmasa joluluk da rizq da әзірлеу de şey kuyu da mümkün tugul. Uzgan yollarda bir de transformator stansiyası işlemi başlay. Ondaga xalq bilen bizning tişiru türkümü uçraştı. Балалар шәлгә төрініп, өз киімлері киіз итіклер киіп ұтыралар. Үйде түзі олмаслық солқын тәрезелерді бұз борлыққа келген. Дымлылы қорқасында стеналарда қора күгері көсе. Bütün jürü üşeyindi. Қоллары да üşey, түнне жүклағанда да, күндіз жүргенде де üşey. Шул елы şeyler ішкеш, ошылар ошағаш жылынып кеткеш, андан соң жүклап кете, дару күніне 3 мәртебе беребіз инде, шул дару булыша. Халықның сабырлығы біткен, олар үз дағуаларын білдіріге жиылған, Usaytba газлаштырылмаған. Электр жылыту үшін бірден бір шығанақ, әмінда дойми үзліклер була. Yol күнлерінде трансформатор подстанциясы ішлемей башлы, олты урамда ешеушілер утсыз қам жылысыз қала. Түнне уянсақ, ут жоқ, жылылық жоқ. Генераторлар тұташтырып, жылытып, ничектір бір бөлмені шулай яшадығынды қойсыдыр вақыт. Анан соң бізге туры келді, бұл үйнік ташларға, ташлап кетіргенді, қар шәһәрде яшайбыз, снимайтебіз квартира. Ұшырашуға шоушу Usaytba хужасы һәм Тукай районы башлығы Фаил Камаев келді. Аңлашу бар, яңа елға хәтле өстәмә тыпылар, трансформаторлар қойып, бірінші Usaytbada да, икенче Usaytbada да, үшінші Usaytbada да нормаль кішеніш беріп, кішілерінің үйлерін жылыту мақсаты қойылғаны, шушыларын тұрмышқа ашыру мүмкінлігі бұла. Шушы ішлеріне алар енді бүгін, бүгін уже башқара башладылар, бір атнашында bu evler тәртіпке салынып бітешек. Шулық вақытта Usaytba халқы Россия президенті Владимир Путинға мөрәҗәгать әзерләгән, чөнки алар теләсә кайсы вакытта электрсыз калудан даими рәвештә куркып яшәүдән арыган. Лилия Гатина, Илмир Гайнадинова, Ленар Султанов, яңалыклар. Тантаналар сарайында яшьшолларга паспортлар тапшыру тантанасы узды. Төп рәсми документны 41 укучы алды. Балаларны әлеге мөһим вакыйга белән котларга шәһәр мэры Наил Мәгдиев та килде. Мәрьям Гыйльметдинова бу көнне түземсезлек белән көткән, чөнки ул тизрәк эшли башларга тели. Бик ответственный момент, чөнки уже миңа 14 яшь була, үскән кыз, үсмер кыз итеп әйтелә. Минем үземнең паспортым, үземнең удостоверяющий минем личностьне була. Тантаналар сарайына яшьшолларның әти-әниләре, шулай ук әби-бабайлары да килгән. Дети достигают такого возраста, они уже становятся полноправными гражданами Российской Федерации. И дай бог, чтобы все-таки вот это звание гражданин Российской Федерации им помогало в дальнейшем. Беренче документны 41 яшь үсмер алды. Яшьшолларны шәһәр мэры Наил Мәгдиев тәбрикләде. Мы будем ждать здесь вас в зале торжеств, когда вы будете скреплять свой семейный союз, и такое время придет, дорогие друзья. Придет то время, когда вы здесь будете получать государственные награды Российской Федерации и Республики Татарстан, и такое время, мы надеемся, придет. И, безусловно, мы надеемся, что вы будете славными продолжателями всех тех добрых дел, которые были сделаны в предыдущих поколениях. Паспорт белән бергә балаларга Россия Федерациясы Конституциясында тапшырдылар. Яшьшоллар үз хокукларын һәм бурычларын белергә тиеш. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Кышка актуаль модельләр гына түгел, иң мөһиме алар уңайлы. Яршалыда Белоруссия аяк киемнәре күргәзмәсе эшен дәвам итә. Бирдә барлык сезоннар өчен ир-атлар һәм хатын-кызларга берничә 100 пар аяк киемнәре тәкъдим ителә. Белоруссия аяк киемнәре күргәзмәсе Үзәк сәүдә үзәгендә урнашкан элекеге балалар дөньясы бинасы. Яңгырлы һава торышында аякларга су үтмәсен өчен салкын көннәрдә ишетмәсен, бозлавык вакытында егылып имгәнмәсен өчен күпләр нәкъ менә Белоруссия аяк киемен сайлый. Нам с мужем нравится обувь производства Белоруссии.
Мы уже давно им только и пользуемся, что летний, что зимний. Качество очень хорошее. Советую. Кышкы аяк киемнәрнең күпчелеге монда аяк төзелеше үзенчәлекләренә исәпләнгән. Югары күтәрешле, чыгып торган сөяк яки яссы табанлы булу мөһим түгел. Тәҗрибәле консультантлар барлык нечкәлекләрне исәпкә алачак һәм иң уңайлы һәм туры килгән аяк киемен сайлап бирәчәк. Эта модель имеет влагостойкую пропитку, и ваши ноги не промокнут в слякоть. Увеличенная полнота сапог позволяет носить обувь с деформированными и отекающими ногами без дискомфорта и боли, ощущая легкость и комфорт. Ироклар һәм хатын-кызлар өчен кышкы аяк киемнәреннән тыш монда үз киемнәр дә сатып алырга мөмкин. Рисунок на данной модели обработан лазером, за счет чего она не промокает и не оставляет разводов и мокрых пятен. Крой у нее батальный, подойдет на любую фигуру. Выделка из норки подчеркивает дороговизну и придаст элегантности. Меховой капюшон заменит шапку в самые сильные холода. Одел, проверил, все классно, вообще очень хорошее качество. Давно искал такую куртку, вот случайно его нашел здесь. Беларусь аяк киемнәре күргәзмәсе Муса Җәлил проспекты 55Б үзәкрәт сәүдә үзәге элеккеге балалар дөньясы бинасы 10-нчы бүлек адресы буенча эшли. Яңа ел якынлаша, күп кенә хуҗабикәләр бәйрәм өстәленә ризыклар ала башлаган инде. Нәшәлдә Камчатка балыгы һәм улдыгы күргәзмә ярминкәсе эшен дәвам итә. Ерак көнчыгыш деликатесларын Грин сәүдә үзәгендә беренче катта сатып алырга мөмкин. Кирү автозавод проспекты ягыннан. Иммунитетны ныгыту вакыты Камчатка балыгы һәм улдыгы күргәзмә ярминкәсендә моны тәмле ашап эшләргә мөмкин. Киштәләрдә диңгез деликатесларының 35-тән артык төре бар. Ак балык, тунец, нерка, кижуч, палтус, омуль һәм әлбәттә Сөләйман балыгы патша бикәсе чавыча. Рекомендую чавычу горячего копчения. Очень вкусная рыба и полезная, кстати. Беру. Когда приезжаю, всегда хожу, беру. И чавыча вкусная очень. И белую рыбицу мы брали уже. Нам все нравится, да. Вкусно? Я всегда чавычу беру соленую. Бутерброд с картошкой ем. Очень вкусная. Самые вкусные чавыча. И белорыбицу я взяла. Чавычу я уже не первый раз беру, да? И я ее просто вот ем просто так. Мне нравится вот она, даже без хлеба могу есть. Знаете, это очень вкусная рыба. Постоянно берем чавычу и икру. Очень вкусная, всегда свежая, малосольная. Мы рады, что приезжают. Частенько нас не забывают. Яңа ел якынлаша, һәркем яраткан оливьедан тыш кызыл улдык та өстәлнең төп бизәге булып тора. Эре бөртекле һәм тәмле. Аны бутербродларда, салатлар һәм ризыкларны бизәү өчен бик яхшы алалар. Туңдырып та куярга ярый. Украшение праздничного стола станет красная икра, отборная, зернистая, слабосоленая. Изумительная икра, она богата витаминами, микроэлементами. Камчатка балыгын һәм улдыгын 16 декабрьгә кадәр Грин сәүдә үзәгендә беренче катта сатып алырга мөмкин. Кирү автозавод проспекты ягыннан. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатин, сезнең белән сау булашам, исән имин булыгыз. Приглашаем посетить многоотраслевую выставку «Форум Челны Экспо» с 14 по 20 декабря. ТЦ «Палитра». Категория 0+. Колбаса сырокопченая Бородинская Экстра 139,90. Это победа! Челны, встречай! Свежий улов прямо с Камчатки. Чавыча, красная икра, белорыбица. Все от производителя. С 11 по 16 декабря. ТЦ «Грин», первый этаж. Остановка «Глобус». Акция от компании «Стройснаб Регион». Бесплатное зимнее хранение газобетона. Купи по низкой цене сейчас, забирай весной. Телефон 75 00 65. Комфортное лечение зубов по доступным ценам. Стоматология «Улыбка». 54 62 31.